Айгөл Абдрахманова. Сихірлі мәхәббәт. Икенче бүлек. Бүген бір ай. Марат белән Камиләнең дуслашып йөри башлауларына нәкъ бір ай. Рәхәт дулкында тирбәлеп, кыз көзгә каршында бетерелде. Марат тәрәзәгә чиертүгә Уҡтай урамга атылды. Төнге күк, ялгыз ай, шуар йылдызлар. Кабат шул шишмә буе. Гашыйк парлар. Камилә хәзер ялгызаклар исемлегеннән төшеп калды. Юк, төшеп калмады. Ул югарырак баскычка күтәрелде. Ул бүген тагын сөйгәне белән. Алар тагын бергә. Вакыт сизелмичә үтә торды. Ә менә бүген капка төбенә кайтып җиткәндә Маратның кәефе әллә ничек кенә үзгәргән иде. Күзләрен нишләптер уйчан. Шулай да егет тыныч күренергә тырышты. Кызны иңнәреннән кышып, эскәмиягә утыртты да гаепле тавыш белән сөйли башлады. Камилә, син авылга вакытлыча гына кайтканымны беләсең. Мин иртәгә кире шәһәргә китәм, ләкин сүз бирәм, тиздән сине алырга кайтырмын. Тынлык. Кыз ни дип җавап бирергә дә белмичә, башын түбән иде. Яшьләре күзләрен кызартып, бит очларын пешерә-пешерә, бер туктаусыз агарга тотынды. Хатын-кыз елавын яратмаган Марат сөйгәненең маңгаеннан үпте дә, «Көт мине» дип, ашыгып китеп барды. Камиләләрдән үзләренә кадәр булган 20 минутлык юлны 1 сәгать кайтты. Башта үз-үзеннән, мәшәкатьләреннән качарга теләгәндә чапты да чапты. Аннан тыкрыктагы имән яфракларын санап, вакыт уздырды. Белмәде бит эшнең шулай бетәсен. 26 яшендә 19 яшьлек кызга гашыйк буласы 2 ятып бер тапкыр төшенә дә кермәде. Барысында уен дип кенә кабул итте ул. Тик хәзер эш уеннан узган инде. Марат ике ут арасында. Монда сөйгәне Камилә, шәһәрдә хатынын Наилә көтә. Хатын. Эх, яратмый Марат шул сүзне. Сүзен дә яратмый, хатынын да. Кечкенәдән бергә уйнап үссәләр дә, алар арасында бер кайчан да ярату булмады. Дуслар һәм вәссәлам. 10 яшеннән әнисез үскән Наилә 18дә әтисен дә югалтты. Маратның әти-әнисе ятимәне язмыш упкынына ташларга теләмәде. 2 ай дигәндә яшьләрне иләндереп тә куйды. Айлар, еллар үтте. Ләкин 18дә 19да яратмыйча иләнешкән парның бәхете дә, балалары да булмады. Марат еш кына аерылышу турында уйлаштыргалады. Тик бу хакта кычкырып әйтергә батырлыгы җитмәде. Ә хәзер ул бернидән дә курыкмый, кайтуга ук аерылышу турында сүз кузгатачак. Хатта шушы Мәдинә кергәндә, Фәнзилә ишек алдында савыт-саба юып йөри иде. Исәнлектәме, Фәнзилә апа? Ни хәлләрдә торасың? Мәйтәм, энең Марат бигрәк булган инде. Кыймаң әле кайчан гына урам якка таба ауган иде. Ә шын ирләр кулы тигәч, армиядәге солдат кебек басып тора. Әйтмә дә бала, бейек булган инде. Әле түбәм иләк кебек тишкәләнеп беткән иде. Анысын да япты. Тик менә бер ай дигәндә китеп тә барды шул. Шунысы жәлкә. Кунак итә дә алмый калды. Хей, бер ай торгач булган инде. Әле менә киткәненә күпме генә инде хатта язып салган үзеңә дип. Мәдинә сумкасыннан конверт чыгарды. Фәнзилә әллә нинди бер сагаю белән хатны кулына алды.
ләкин ачарга ашыкмады. Хат апасыннан. Маратның әнисе Язиләдән иде. Вакытны сузарга теләгәндәй конвертны әйләндерде, тугыландырды, адресын, кем язганын берничә кат укып чыкты. Хат белән мавыгып, Мәдинәнең чыгып китүенә дә исе китмәде. Нигәдер шымланып, иенә ашыкты. Ничә еллардан бирле ялгызы гына яшәүче хатынның өй эчендә барысы да үзенчә һәм үзе өчен. Хуҗабикә яктылыкны капламасын дигәндәй тәрәзә төбендәге гөлне идәнгә алып куйды да сәкегә утырды. Калтыранган бармаклары белән конвертның бер кырыен йыртып ташлады. Таныш язу, хәрефләре үк нидер җиткерергә ашыгасыман.